Татарстанда ел сайын фән көненә багышланган күп төрле шул исәптән дәүләт дәрәҗәсендә тантаналы чаралар үткәрелә. Татарстан президенты сүзләренчә, галимнәрнең интеллектуаль эшчәнлеге нәтиҗәләренең кәгазьдә генә калмавы мөһим. Әлеге бурычны хәл итүгә республикада алдынгы инновацион экосистема формалашты. Узган елда Татарстан инновацион үсеш рейтингында 3нче урынны алды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов фән хезмәткәрләренең барысын да фән көне белән котлады. Hürmetli hizmettaşlar, sizden fen hem texnika ülkesindeki yukarı kazanışlarınız Respublikanın iktisadi üsüşüne kiritken zor hizmetiniz yukarı beyge layık. Фән көне уңайыннан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә фән һәм техника өлкәсендә республика дәүләт премияләрендә тапшырды. Алар арасында балаларда йөрәк кан тамырлары авыруларын дәвалаучылар, нефть чыгару буенча технологик карарлар комплексын гамәлгә ашыручылар, һава торышын өйрәнүчеләр, шулай ук Татарстан Республикасында татар токымлы атларны үрчетүдә уңышка ирешкән галимнәр бар. Дәүләт бүләгенә татар токымлы атлар турында китап авторларының берсе биология фәннәре докторы профессор Рауил Хайретдинов лайык булды. Чын күңелдән рәхмәт итәбез. Безнең бу эшне шулай югары бәяләгән өчен. Токым чыгару чыннан да авыр эш. Ул күп еллар кирәк аның өчен. Аңа зур чыгымнары да бик зур авыр эш. Күп вакыт тырый торган эш. Шуңа күрә бу эшне без әгәр хөкүмәт тарафыннан ярдәм булмаса, без башкарып та чыкмаган булыр идек. Шуңа күрә сезгә тагын да бер зур рәхмәт ярдәм иткән өчен. Алдыга